Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хайырлы кич. Татарстанда яшәүчеләрнең саны 4 миллионнан арткан. Клишес Крашенинников канунын бездә ничек үтәячәкләр, фатирларга бәя төшәчәкме? Бүген бу һәм башка сорауларга президент Рөстәм Миңнеханов җавап бирде. Ул федераль һәм республика мәгълүмат чаралары журналистлары белән инде күптәнге традиция буенча яңа ел очрашуы уздырды. Чит илләрдән дә элемтәгә чыктылар. Пандемияле ел ничек тәмамлана? Алдагы көнгә өметләр нинди? Тулырак Валия Хәйретдинова. Яңа ел алдыннан президент Рөстәм Миңнеханов журналистлар белән яңартылган бинада очрашты. Бу җәмәгать турны 18 гасырда салынган. 2016 елда монда төзекләндерү эшләре башлана. Инде киләсе елга бу бина туристларны да каршы алачак. Монда элек мәдәният, авыл хуҗалыгы министрлыгы үзәк сайлау комиссиясе эшләгән. Бүген яңартылган бинаны журналистларга тәкъдим иттеләр. Монда күргәзмә заллары, лекторий, турыдан-туры видео элемтә өчен мөмкинлекләр булдырылган. Президент белән залда һәм онлайн 100дән артык журналист аралаша. Экономика растет, валовый региональный продукт мы ждем не менее 103,8%. В абсолютных цифрах это свыше 3,2 триллиона рублей. Рөстәм Миңнеханов сүзне икътисадтан башлады. Быел Татарстанда 34 миллион тонна нефть чыгарганнар. Узган ел белән чагыштырганда бу 6%-ка күбрәк дигән сүз. Соннар тогы да артыр иде ди президент. Әмма ОПЕК плюс чикләүләре эшне киметә. Завтра ограничения снимут. Через 3 месяца Татарстан без проблем до пандемийный уровень, и если надо, может добавить до выше. Что касается работы на шельфе, да, нам это интересно, но мы пока эту тему, до этой темы пока еще не дошли. Журналистларны иң кызыксындырган сорауларның берсе төбәкләрдә хакимиятне оештыру принципы турында Клишес Крашенинниковлар әзерләгән канун. Закон уже принят, позиция нашего парламента была известна. Я думаю, что понятно, что есть сложившиеся исторические вещи, которые они присутствуют. Если, наверное, тот же Клишес приехал в наш парламент, встретился бы, объяснил, рассказал, я думаю, что позиция была бы несколько другая. Понятно, что закон принят, и мы законопослушные люди. Ел сәламәтлек саклау тармагында зур сынау булып тарихка керәчәк. Пандемия шартларында эшләргә, яшәргә өйрәнсәк тә билгесезлек ишекне кагып кына тора ди президент. Шул ук яңа омикрон штаммыннан да ни көтәргә белмиләр. Әлегә вазгыять тотрыкланса да, авырулар саны соңгы 2 атнада кимеми. Все ругают и правильно делают, да? QR-код никуда не зайдешь, никуда, но это же не я, не для себя. Там же человек, который с QR-кодом, который защитил себя, он же тоже может заболеть, хотя у него будет попроще. Мы каждый должны уважать друг друга. Халык санын алу буенча да беренче нәтиҗәләр билгеле булды. Татарстанда 4 миллионнан артык кеше яши икән. Әле моның кадәр булганы юк иде. Өстәвенә соңгы 2 елда балалар аз туа башлаган. Демографияны күтәрер өчен Рөстәм Миңнеханов хатын-кызларга мөрәҗәгать итә. Обращаюсь к женщинам, любимым, дорогим. Пересмотрите ваши планы. Поддержите республику. Ну, не только сами, но у вас подруги есть. Это. Теманы дәвам итеп, без дә президентка үз сораубызны бирдек. Прошла пресс-конференция Рамзана Кадырова, и тогда ему задали вопрос, сможет ли женщина возглавить Чеченскую республику. И он четко ответил, что нет, не сможет, возглавить сможет только мужчина. Вот вы как считаете? Ну, во-первых, я с большим уважением отношусь к Рамзану Ахматовичу. Не могу его не поддержать, даже вот чисто по-братски. Всевышний нам предопределил, кто должен воевать, кто должен там семью обеспечивать, кто должен детей рожать. Но я думаю, что Рамзан Ахматович исходил из вот этого посыла. То есть мы настолько любим загружать женщин, значит, вот просто это. Ну, вот его главные функции женщин, вот, чтобы вот это дети, семья. Журналистлар белән бер рәттән президентка сорауларны онлайн форматта да бирүчеләр күп иде. Шул исәптән яшь белгечләргә торак, кече һәм урта бизнеска ярдәм, балалар иҗатын үстерү проблемалары. Камил исемле малай Рөстәм Миңнеханов белән элемтәгә танк полигоныннан чыкты. Ул яңа елга Кыш бабайдан танкта йөрергә сораган була. Хыялын президент тормышка ашырды. Привет, как там, танкист? Хорошо, здрасте. А ты Здрасте. очки одевал, очки тебе одели, чтобы... Нет.
Без очков Мне даже? надели вот эту шапку, шаль. А не холодно было? Ну, немножечко. Ну, ты молодец. Я бы не смог. Я всегда очки одеваю, когда там на танке. Японияда яшәүче милләттәшебез дә кушылды. Сезнең тырышлыгыгыз белән Татарстан белән Япония арасындагы мөнәсәбәт ныгый бара. 3 ел элек Токиода Татарстан сәүдә вәкиллеге ачылды. Шуңа без бик рәхмәтле. Беренчедән, без сезне белән горурланабыз. Менә япон кешесе шушындый дәрәҗәдә безнең татар кешесенә караганда матуррак әйтеп сөйлисез. Сәгать ярым барган очрашуда президент 2 дистәгә якын сорауга җавап бирде һәм журналистларга рәхмәтен җиткерде. Я считаю, что информационные службы очень усердно и хорошо работали. Поэтому вам большое спасибо. Алия Хайретдинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген республиканың газета, радио, телевидение редакцияләре яңа транспортлы булды. Лада машиналарыннан ашкычларны президент тапшыра, журналистларның гына түгел, нәшрият хезмәткәрләренең дә эш шартлары яхшыра, яңа технологияләрне Рөстәм Миңнехановка Идел пресста күрсәттеләр. Президент матбугат чараларының республикада барган вакыйгаларны тиешле дәрәҗәдә яктыртуларын югары бәйләде. Акционерного общества «Татмедиа» Шамилю Мухамедовичу Садыкову. Алар хәзер хәбәрне өр-яңа машиналарга утырып җыячак. Республика район шәһәрләрендә эшләүче 31 газета, радио, телевидение редакцияләренең транспорты яңарды. Сертификатны Рөстәм Миңнеханов тапшыра. Сезнең хезмәтегез халыкка җиткерергә вакытында дөрес итеп, ул бик безнең өчен мөһим. Ваша информация и как вы ее донесете, во многом будет зависеть успех наших проектов. Поэтому работники медиа, они должны иметь мобильность. Тукай районының Яктыю газетасында эшләүчеләр дә яңа машина ашкычларын алды. Басма исемендәгечә юллар гел уң булыр диләр. Дүрт журналистыбыз бар инде. Чыгабыз авылларга. Күбрәк авыр тормышын бирәбез инде, хәбәрләрен. Халык турында бирәбез. Кызыклы материаллар ясыйбыз. Монда эштә инде машина кирәклеге. Яңа ел алдыннан бу машина инде кыш бабай бүләге дип кабул итәбез инде. Бик зур бүләк, без бик шат. Булган мәгълүматны бастыру эшендә дә яңалыклар кертелә. Идел пресс нәшриятына өр-яңа басма машина кайтартылган. Аның эшләү тәртибен Рөстәм Миңнехановка Татмедиа агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев тәкъдим итте. Моннан сәгатенә 16,000 бит чыга, җитештерүчәнлектә сыйфат та югары. Һәр бит фотога төшерелә, буяу күләмен үлчи, кирәк икән тигезлей. Теләсә нинди кимчелекне күрә һәм экранга чыгара. Моның барысы да машина тулы куәткә эшләгәндә башкарыла. Рөстәм Миңнеханов җитештерү барышы белән танышты, китап бастыру цехында булды. Нәшриятта гәҗит, журнал, китап, блокнот, плакатлар, дистәләгән төргәгә продукция җитештерелә. Эш 2 сменада оештырылган, тәүлек буе эшләүче цехлар да бар. Басмаларның тиражы кимегән чиракта да төрләре арта. Если брать общий объем выпускаемой продукции, то Гомуми күләмне алсак, 50% балалар өчен уку-укту әдәбияты. Күп өлешне дини китаплар алып тора. Психология буенча басмалар күп. Идел пресс нәшрияты Идел буенда иң зур полиграфия оешмасы соңгы 6 елда җитештерүне яңарту бара һәм бу эш нәтиҗәсендә дә чагыла. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бу елларда Татарстанда 10 кеше сөрем газы белән агуланган дип шикләнелә. 8-е Казанда, шоссе урамындагы күп катлы йортта 2 кешенең гомере өзелә, тагын бер күршеләре хәзер хастаханәдә. Идел буе районында шәхси йортта бер үк вакытта 5 кеше агуланган, тагын бер очрак бөгелмәдә теркәлә. Әлеге фаҗигаләр ни өчен килеп чыга соң? Теманы Рания Абдрахманова дәвам итә. Якшәмбе кичә Казанның шоссе урамындагы торак йортларның берсендәге фатирда хатын-кыз һәм ир-ат гәүдәсе табыла. Озак кына хәбәргә чыкмагач, күршеләре фатирны ачып кергән. Шунда ук полиция чакырталар. Әйбәт кешеләр эшә торганнар түгел. Скажи, суббота кайталар авылга. Киләләр, мин монда утырып торам. Галиепа без киттек, без кайттык дип әйтәләр. Әйбәт кешеләр алар. Фаҗига кичә кич Казанның шоссе урамындагы менә шушы йортта килеп чыга. 53 яшьлек хатын-кыз белән 48 яшьлек ир-атның гәүдәләрен икенче каттагы үз фатирларында табалар. Менә ул фатирның тәрәзәләре ир белән хатын сөрем газыннан агуланган дип фаразлана. Нәкъ шундый ук билгеләр белән аларның өстендәге фатирда яшәүче 27 яшьлек егет авыр хәлдә хастаханәгә озатыла. Пациент вчера, 26 декабря. Пациентны кичә авыр хәлдә ашыгыч ярдәм бригадасы алып килде. Хәзер аның хәле тотрыклы, алга таба китеш бар.
хәле уртача авырлыкта. Аны бүген реанимациядан токсикология бүлегенә күчерәбез. Переводится сегодня из реанимации в отделение токсикологии. Кичә кичтән үк гадәттән тыш хәл булган йортта тикшерү оператив төркемнәре эшләгән. Бүген суд медицина экспертизасы уздырыла. Хәзер ир белән хатынның ни сәбәпле үлүен ачыклыйлар. Әмма аларның зыян күргән егет белән аслы эсле фатирларда яшәвен исәпкә алып, халык сәбәп төтен чыгу каналларында дип фаразлый. Нәрсә аркасында килеп чыккан дип саныйсыз менә алайса? Угарный газ. Проверяет для галочки. Чистить надо, чистить регулярно. Җилләтү каналларын карап торучы оешма җитәкчесе дә әле 6 декабрьдә генә тикшердек дип белдерде. Тикшерү вакытында дымоход буенча сораулар булмаган, дымоходта тяга булган. Фатирда яшәүчеләр кулына инструкция бирелгән. Бу инструкция по безопасной эксплуатации газоиспользующего оборудования дип атала. Замечаниялар буенча безнең тикшерүче фатирда пластик тәрәзәләр булуын язган, приточник клапаннарсыз һәм санузелда вентилятор булуына игътибар иткән. Әлегә йортка газ бирүне туктатканнар, бөтен фатирларны тикшергәч кенә кушачаклар. Иртәгә анда Казангоргаз, Газжилсервис һәм без чыгып полный проверка ясыйбыз инде шул дымда. Фаҗиганең ни сәбәпле килеп чыкканын хәзер прокуратура һәм тикшерүчеләр ачыклый. Җинаять эше ачылган. Прокуратура района организована проверка. Район прокуратурасы тикшерү уздыра, профиль органнары белгечләре җәлеп ителде. Йорт эчендәге газ җайламаларыннан законлы рәвештә файдаланганнармы? Шуны ачыклыйбыз. Вазифаи затлар эшенә бәя бирәчәкбез. Хәзер техник документлар тикшерелә. Дана оценка действиям, в том числе должностных лиц. По данному факту следственный орган Следственного комитета Российской Федерации. Әлеге факт буенча саксызлык белән кеше үлеменә китерү мәддәсе буенча җинаять эше ачылды. Аларның мәетләре экспертизада. Фаҗиганың ничек килеп чыгуын ачыкларга мөмкинлек биргән чаралар оештырыла. Сырым газы белән бу ялларда Казанның Идел буе районындагы шәхси йортта 5 кеше агуланган, икесе балалар. Бөгелмәдә 8 яшьлек малай һәм аның 5 яшьлек сеңлесе шундый ук билгеләр белән район хастаханәсенә эләккән. Әлеге фактларны да прокуратура тикшерә. Мондый очракларның артуы төзелеш оешмаларына күп катлы йортны төзгәндә һәр фатирга сырым газы чыкканны сизә торган махсус җайланма куюны мәҗбүр итү мәсьәләсен актуальләштерә. Речь идет о федеральной нормативной базе. Сүз федераль норматив базада төзелеш таләпләрен үзгәртү турында бара. Андый проектлар тәкъдимнәр инде берничә ел элек булгалады. Тик хөкүмәт аны хупламый, чөнки таләпләр булай да күп. Ул нәтиҗәдә торак бәясен арттырачак, чөнки техник яктан мондый җайламаны карап тикшереп тору кыйммәткә төшә. Быел ел башыннан Татарстанда сырым газы белән агулануның 48 очрагы теркәлә. Бу былтыргы белән чагыштырганда 150%-ка күбрәк. Гадәттән тыш хәлләрдә 94 кеше зыян күрә, 16 кешенең гомере өзелә. Рани Абдрахманов, Рамил Шәйдуллин, Олег Мыльников, Алмаз Зиядинов, Илшат Мөхәммәтов, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Татарстанда юл билгеләре җитмәй, ни өчен һаманда 2000 ярым билге урнаштырылмаган. Бу хакта мәкаләне Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Алар илдә беренчеләрдән булып уникаль экологик проектлар уйлап таба, коронавирус белән көрәшергә ярдәм итә, кеше хукукларын яклый. Бүген Казан Кремлендә Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырдылар. Елның иң матур тантанасыннан Айгөл Бәдретдинова репортажы. Казан Кремлендә бүген икеләтә бәйрәм мөхите. Тиздән яңа ел һәм бүген биредә елның соңгы дәүләт бүләкләрен тапшырачаклар. Дуслык орденнары, Россия президенты рәхмәте, атказанган хезмәткәр исемнәре. Барлыгы 49 кеше, алар барысы да республика үсешенә зур өлеш керткән шәхесләр. Пандемия белән көрәштә алгы сафта булган табиблар, Роспотребнадзор хезмәткәрләре бүген залның түрендә. 6 табиб Татарстанның атказанган сәламәтлек саклау хезмәткәре исеменә лаек булды. Тагын 4-сенә республика президенты Татарстанның атказанган табиб исемен тапшыра. Не первый год мы ведем борьбу с коварным недугом COVID-19. Сегодня мы награждаем большую группу сотрудников медицинских учреждений и Роспотребнадзора, которые надежно стоят на защите нашего здоровья и благополучия. Соңгы 2 елда без бу яңа коронавирус шире белән көрәш алып барганда даими рәвештә сезнең ярдәмегезне тоябыз. Уртак тырышлык нәтиҗәсендә без бу авыруны таралуын киметүгә ирештек. Сабурская Сәрия Харис кызы бүләкләнде. Кешеләрне дәваларга да коронавирусның никадәр куркыныч чир булуын һәм аңа каршы күрелгән чараларның мөһим булуын аңлатырга да туры килде быел. Әлеге хезмәте өчен республиканың кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Сәрия Сабурская Татарстан алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнде. Быел менә шундый зур документ әзерләдек. Безнең министерстволар белән һәм общественный организациялар белән ул стратегия по правам человека тагын 4 елга и 2нче елга ул бу документ эшли башлый. Шагабудинов Альберт Кашафович, Пресняков Владимир Васильевич,
Минигулов Фарид Гертович. Бер төркем татарстанлылар бүген Россиянең дәүләт бүләкләрен алды. Таиф карамагындагы Казан оргсинтез заводы табигатькә зыян китерми торган поликарбонат җитештерген өчен фән һәм техник өлкәсендә хөкүмәт премиясенә лаек булган иде. Бүләктә Таиф идарәче компания җәмгыяте генераль директоры Альберт Шихабетдинов, шулай ук аның нефть химиясе буенча урынбасары Владимир Пресняков, заводның генераль директоры Фәрит Миңнегулов алды. Это впервые в России. Россия һәм СНГ илләре арасында бу беренче шундый проектыбыз. Ул үзенең икътисади күрсәткечләре буенча бик нәтиҗәле. Әлеге проектны тормышка ашыруда катнашкан республиканың беренче президентына, Түбән Кама нефтехим җәмгыятенә, Рөстәм Нургалиевичка, барлык министрлыкларга рәхмәт. Первый заместитель генерального директора управляющей компании Таиф Сультеев Рустем Нургасимович. Шулай ук Россия дәрәҗәсендәге бүләккә Таиф идарәче компания җәмгыятенең директорлар совет рәисе Рөстәм Сультеев лаек. Ул югары нәтиҗәлелек һәм намуслы хезмәте өчен мактау ордены алды. Бүгенге тантанада күренекле иҗатчылар да катнаша. Татар телен һәм мәдәниятен үстерүгә зур өлеш кертүегез өчен сезгә зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Бүген бүләкләнүчләр арасында иҗатчылар да күп иде. Артистлар, каләм ияләре, язучылар. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе журналисты Йылдыз Крепостина республикада беренчеләрдән булып Россиянең атказанган журналисты дигән мактаулы исемгә лаек булды. Атказанган терлекче исеменә Биектаудан Фирдәвис Кәрафиева, атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә исә Мөслимнән Рафил Нуретдинов лаек булды. Дәүләт бүләкләре алдагы нәтиҗәле эшчәнлеккә илһам чыганагы ди залда утыручылар. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан президенты фигуралы шоу буенча Россия чемпионатында беренчелекне яулаган Камилә Вәлиевага тәбрикләү телеграммасын юллады. Хөрмәтле Камилә, син әле бик яшь булуңа карамастан, чын чемпионнар кебек көчле рухлы, ноксатчан. Бүгенге казанышларыңа карап, киләчәктә дә спортта зур уңышка ирешүеңә шигем юк. Без сәләтле якташыбыз белән горурланабыз. Алга табада илһам һәм дәрт чыганагың сүрелмәсен спортта һәм тормышыңда югары максатларга ирешүеңне теләп калабыз диле Рөстәм Миннеханов юлаган котлауда. Яңа елга Казанга кубок алып кайттылар. Башкаланың Зенит ир-егетләр волейбол командасы үз тарихында 10-нчы тапкыр Россия кубогын яулады. Җиңүчеләрне иң беренче булып Рөстәм Миннеханов котлый. Сезне чын күңелдән тәбрик итәм. Матур уеныгыз өчен рәхмәт. Алга табада яңа җиңүләр, уңышлар насыйп булсын диле президент котлавында. Зенит Санкт-Петербургта узган финалда Динамодан өстен чыкты. Яңа баш тренер Алексей Вербов җитәкчелегендә бу әле тәүге кубок. Бүген Минзәледә яңа балалар сырхауханәсе һәм төзекләндерелгән ялкын яшьләр үзәге ачылды. Тантаналы чарада Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Балалар сырхауханәсе хәзер 2 катлы бинада урнашкан. Биргә район үзәк хастаханәсеннән махсус кичү аша чыгарга мөмкин. Бу өлкәннәр белән балалар бер-берсе белән очрашмасын өчен шулай эшләнә. Бүген Фәрит Мөхәммәтшинга үзгәрешләрне күрсәттеләр. Я радуюсь за эту поликлинику. Мне посчастливилось, я и в Высокой горе открывал. Впечатлен уехал оттуда. Но, во-первых, дорогой он. А деньги, к счастью, и спасибо, надо сказать, и федеральному центру, правительству Российской Федерации, президенту страны. Это же федеральные деньги. Балалар сырхауханәсен төзү өчен федераль бюджеттан 144, республиканыкыннан 36 миллион сум акча бүлеп берилгән. Барлык эшләр дә сәламәтлек саклауның беренчел звеносын яңарту программасы буенча алып барыла. Заходим в кабинет врача-хирурга. Бу бүлмәдә авыл табибы программасы буенча җәлеп ителгән хирург эшләячәк. Сырхауханәдә педиатлар һәм барлык башка белгечләр белән дә проблема юк диләр. Алар бүтән медицина учрежденияларыннан килеп йөрәячәк. Мы бы хотели, чтобы у нас были свои специалисты. Без үзебезнең белгечләребез булуын телибез. Узак вакытлар балалар сырхауханәсенең бинасы юк иде. Диагноз кую өчен аерым кабинетлар да булмады. Хәзер 1800 квадрат метр мәйданлы яңа бинада бөтен мөмкинлекләр дә бар. Яшь белгечләр килер дип өметләнәбез. Медицина оешмасы район һәм авылларда яшәүче 5000 балага хезмәт күрсәтә. Хәзер биредә барлык җиһазлар да заманча, хәтта үз сөт кухнялары да бар. Сәламәтлек саклауның беренчел звеносын яңарту федераль программасы буенча республикада быел 39 объект төзелә һәм төзекләндерелә. Шуларның берсе якын көннәрдә Яшел үзәндә ачылачак. Вы видите, к Новому году сколько подарков приготовил руководство района. Минзәлеләргә тагын бер бүләк яңартылган яшьләр үзәге. Биредә балалар һәм яшүсмерләрнең иҗади сәләтен ачу өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Монда миңа ошый танцы, рисовать итәргә. Фәрит Мөхәммәтшин барсында бәйрәм белән котлады һәм алдынгы яшьләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Минзәләдә Чулпан Касыймова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Әлегә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз.
Срочно нужны деньги? Мы поможем. Порадуйте себя и близких уже сегодня. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 777 37 37. Бердәм Россия бүтән Россия сәяси партиясе һәм партияның Татарстан төбәк бүлеге секретаре Фәрит Мөхәммәтшин барлык татарстанлыларны яңа ел белән котлый. Сәламәтлек, гаиләләрегезгә иминлек һәм муллык тели. Пластическая и эстетическая хирургия здоровья семьи. Все виды пластических операций. Ведущие хирурги. Современное оборудование, индивидуальный подход. Казань, 204 2 700. Диабетики, внимание! Для вас глюкометры, тест-полоски, шприц-ручки и иглы. Бесплатный обмен неисправных глюкометров. Магазин Диабетика. Улица Седова, 9, 259 19 91. 3 гыйнвар. Илһамлы яшьлек яңа ел тамашасы. Катнашалар: Вил Усманов, Алмаз Хусаинов, Филус Кафиров, Марсель Вагизов, Зарина Казанжина, Илгиз Махатдинов, Илюся Худжина, Илгиз Шейхразиев. 3 гыйнвар. Филармония. Белкада яңа елның түбән бәяләре бары тик бер атна гына чәшке, мутон, тедди һәм башка тартуннарга 50%-ка кадәр ташлама. Белка, Татарстан урамы 7. Я для настроения выпью лимонада. В нем есть чудо-пузырьки, мне того и надо. Сок сады Придонья 2 литра 92,99. Вода Боржоми 1 литр 89 рублей 99 копеек. Находка. Срок акции по 31 декабря 2021 года. Подробности у продавцов. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сүзне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Daniel Meister компаниясе сезне яңа ел белән котлый һәм корпуслы җиһазны 6 айдан 12 айга кадәр өстәмәләрсез кичектереп түләү мөмкинлеге бүләк итә. Шалтыратыгыз телефон 267 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә алмашынучан болытлы көн, кар явачак, 17 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, явым-төшемнәр температура 14 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида кар көтелә 16 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы, явым-төшемнәр температура 15 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә кар явачак 13 градус салкын, Чистан урлатмавыды Ширмешәндә явым-төшемнәр 14 градус салкын. Төнлә республикабызда 19 градуска кадәр суыта. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Үрмәүк яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арыганлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганагы. Фармленд аптекларында 20-30 декабрь көннәрендә Санчига 20% ташлама. Мәркәзебез Казанда болытлы, кар явачак, көндез 14-15 градус салкын, җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.